Кадерле дуслар, Ураза бәйрәме белән котлыйм сезне. Бу елда без бик күп ифтарлар ясадык штабта да. Тагын мин бу елны Казанга 3 ифтарга бардым. Ул беренчесе республиканский ифтар. Анда 12,000 кеше булды. Ул Казан Экспода булды. Һәм бу ифтарга безне Радик Габдрахманов үзе чакырды. Аңа бик зур рәхмәт. Бу ифтарда мин әни әтием белән барган идем һәм бөтен туганнарымны алып бардым. Бу ифтар иң зурысы дип уйлыйм. Анда бит 12,000 кеше булды. Бу ифтарда рәис та булды, Миниханов Рустам Нургалиевич. Аннан соң бөтен төбәкләрдән хәзрәтләр килде. Шуңа күрә бу иң зур ифтар булды. Аннан соң икенче көнне мин бизнес ифтарга бардым. Аны 5 шундый яхшы бизнес леди татар кызлары уздырды. Анда да безне шулай итеп хөрмәт итеп ифтарга чакырдылар. Анда Шамил Аляутдинов чыгыш ясады, Фарид Фарисович һәм башкалар. Бизнес ифтар ул Коштанда узды. Анда бик күп яңа кешеләр белән таныштым һәм менә алар белән шулай итеп элемтәдә хәзер язылышабыз, бер-берне шундый бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Аннан соң хатын-кызлар фэшн ифтарына бардым. Анда 1300 хатын-кызлар булды. Аны шулай ук Радик Абдрахманов һәм Джаннат уздырды. Бу фэшн ифтарда мин икенче тапкыр алар чакыру буенча һәм бу ифтарда инде бөтен актив хатын-кызлар булды. Анда шулай ук без Мәскәү делегациясе белән булдык. Анда яңа кешеләр белән таныштык. Анда татар маркет булды. Яңа әйберләр үзебезгә алдык. Шулай ук яңа кешеләр белән таныштым. Менә шулай итеп зур чараларда катнаштым һәм Казанда бик катлаулы поездка булды. Кадерле дуслар, бу елны бик тиз узды ифтарлар. Мин бик шатман. Шулай ук безнең штабта 13 ифтар узды. Бу безнең өчен бик шатлыклы. Һәр елны без активистлар белән ифтарлар штабта төрле площадкаларда уздырабыз. Бу елны без бергәләп автономия татар белән Татарский культурный центрда зур ифтар уздырдык. Анда безнең 130 кеше булды. Шулай ук без бергәләп шундый зур ифтарны яшьләр өчен ясадык. Безнең тоткан уразаларыбыз кабул булсын һәм дугаларыбыз Аллаһ Тәгалә үзенә алсын. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз, бергәләп яхшы тату яшик.